язучы булып тумый, яисә аңа кемдер аның теге опекага алып дип өйрәтеп торучысы булмый. Шуңа күрә без менә туры килдек мохиткә. Аркаил Зыйзулла, Газинур Морат, Илгиз Зөлкәрнәев бер бүлмәдә яшәдек. Әле әнә Зөфәр Мөхәммәтшин дигәннәр Галимов китте әнә бүген Бакый Урманченың иҗатларын өйрәнә, безнең группадашлар дигән кебек. Мин күбрәк тыңларга тырыша идем, чөнки белмәгәнемне беләм, күп әйберләрне. Җегетләр инде алар Хәсән Туфаннар белән аралашканнар, аларның абыйлары язучы Фәиз Зөлкәрнәйләр Миллиесенең күбрәк. Ә мин әле Актаныштан ерактан килгән, миңа өйрәнергә дә өйрәнергә. Һәм мин менә гел шулай тырыштым, өйрәнергә, өйрәнергә. Мин әллә нәрсә сөйлим инде искә төшереп. Монда теге кереп киттек тә, әллә нәрсә искә төшереп. Сезнең команда чыгару. Менә, дуслар, сез күз алдына китереп карагыз әле, монда инде хәтта өлкәнрәк кешеләр дә бу нәрсәне хәтерләмидер. Элек һәрбер район үзәгендә аэропорт бар иде. Менә 60 нчы елларда без авылга кайтадыр идек самолетка утырып. Күз алдына китереп карагыз, Сарманга кайтадыр идек самолетка утырып. Зәйгә кайтадыр идек самолетка утырып. Актанышка кайта идек без. Мин Актанышка кайтканым юк, мин үземнең кайтканнарымны гына әйтә алам, йөргәннәрне. Ләкин шунда ишетәм мин. Базарлы Матак, Казан, Казань, базарные Матаки объявляется посадка дип сөйлиләр. Ул вакытта кукурузник бер 20 кеше сыя инде, 15 кеше сыя микән анда. Һәм ул кукурузник менә болай иттереп оча инде алай инде. Ярты халык шунда пакетларны бүлеп, пакет пакет тотып, посып утыра бар үзләрендә. Шуннан соң пакетларны кочаклап бөтенесе чыга масаның яшел яшел чырайларын. Яшел төскә кереп. Ну, барып китәсең инде бер сәгать. Кулаклар тона иде анда. Шуннан искә төшердем. Мин әллә нинди самолетларда очканым бар. Ан-2, Ил-18.